көн. Без Самар өлкәсенең Татар авыллары буйлап сәфәребезне дәвам итәбез. Узган тапшыруда без Мансур авылында булсак, бүген шушы ук Похвесневский район территориясендәге Мәшәләй дигән авылда. Алдан ук дөресен әйтеп сөйләшәбез. Мансур авылы халкы безгә төрттереп булса да кисәтеп куйды. Менә Мәшәләйгә барасыз. Андагы халык бүтәнчәрәк, алар кызуырак, алар цәпәләшергә бик ярата дип әйттеләр. Әгәр цәпәләшмәсәк, той төгәл инде ул дип сөйләшәләр диделәр безгә хәтта. Цәпәләшергә, ягъни сугышырга дигән сүз инде. Сабан туйларда андый хәлләр булгалаган күрәсен ике авыл арасында. Монысы беренчедән. Икенчедән, узган тапшыруда Мансур авылында без чылаштырып, каты теше белән сөйләшүчеләр янында булсак, бүген цәцәк дип сөйләшүчеләр, ягъни без чәчәктән цәцәккә, цәцәкле сәйникләргә күчәбез. Ә менә цәпәләшү турында авыл халкының үзеннән сорыйк әле. Әллә каян таныдым сезне, әллә каян таныдым. Зур итеп язып куйган инде аңга. Мансурлар әйтә, цәпәләшергә ярата ниләр дип. Мәшәләйләр дип әйтә. Ул дөрес сүзме ул? Ну бар иде. Без сабан туена килсәк, алар безне сугып кина бибәрәләр, алар килсә, без сугып бибәрә идек. Да, леки йөриләр, әле бетте ул ниләр бетте. Сугышсызлар да кинаркысылар да юктыр әле. Ул нәрсәдән була торган иде, дошманлыкмы ул бер төрле кызык идеме ул? Кеше күп иде, кеше күп иде. Кеше күп иде, шуннан. Кызыгы бул. Леки телевизорлар юк иде, радио юк иде. Вот, без үскәндә. Кеше күп, жалко түгел. Да, кеше күп иде, да. Бригадларга бүленү кайчаннан башланды ул? Аны миңа хәтле бар иде инде. Вот. Ул инде разный авыллардан килгәннәр инде безгә, да, безнең Мәчәләйгә разный авыллардан. Ну да. Чудылка бар, чудылка тәләр, чудылка вот. Вот 6 бригада. Чудылка. Алар инде сабан туйларына да киенеп, кызыл күлмәкләрдән йөриләр иде. Алар отдельно. Вот алар бигрәк усал халык иде. Сугышырга яраталар иде. Авылдагы бригадалар турындагы сорау юктан гына килеп чыкмады. Бу төбәктәге татар авылларының төрлесе төрле яктан күчеп утыру өстенә Мәшәләй халкының чит нәселләр генә түгел, чит авыл кешеләреннән үк торуы да ачыкланды. Андый җирдә, әлбәттә, ызгыш-сугыш чыкмый тормаган. 1887 елны була инде шулар. Шуларда вакытта киләләр буякларга. Шул бер килгәч, беренче килүләр Сувеевлар, Канюкаевлар киләләр, Иваевлар киләләр. Вот шул халык килеп, анда Мәчәләйнең урта бер yerine урнашалар. Вот су каердә, вот ике yerдә кушыла. İvan yılgasından, Baris yılgasından çıkan nelerde yılga, ondan sonra iniş yılgası bu avulun yağından kiletirgan yılga bir yerde koşulgan yerde şunda sentral şunda ulaşalar indi birinci urun. Ondan sonra ki bütün avullardan gelgenler takışla kürüş avullar 4 brigadka, 1 brigadka, 6 brigadka отдельный алар üzü niləri bilen ulaşalar. Ondan sonra ömür üte bir-birisi bilen kuşalalar, bir-birisi bilen kıda-kıdagılar bulalar, şulay itip avulumuz bir yedini nite. Yedini avul bula, Мәчәләй avulu. Менә шунысы кызык, бу районда төп 3 татар авылы бар. Да. Мәшәләй, Мансур һәм Алкина. авылы. Аха. Өчесе 3 төрле авыл. Сөйләмнәре өчесе 3 төрле ник ала икән ул? Ни өчен шундый төрлелек килеп чыкты икән? Ну, безне инде үзебезне Пенза өлкәсеннән без считаемся выходцы инде, как бы безнең көтмәндә 6 урам инде, каждый урам төрле авылдан килгән инде, Пензенский областьтан инде килгән без, как бы. Вот, мишәрләр без монда инде, как бы. Алкинаралар, как бы, чистый татарлар инде үзләрен считать итәләр алар. Безне саныйлар алар дикий татарлар инде, мишәрләр шулай. Ну, шулай инде аларны мин инде тарихларын сезгә китерә алмыйм, анда картлар сөйләрләр сезгә, авылда хармулалар белән сөйләшерсез, алар сезгә больше сөйләрләр инде. Авылда шулай ук бу ни сүзен сөйлим инде, мин Мансурлар сүзен сөйлим. Авыл халкы бригадларга бүленгән, һәр бригадтагы кешене кушаматыннан эзләп табып була дип әйтә. Була. Әлдә бармы шулай? Бар да, була.
бригад деген нәрсе бүгінгі күнде бригад нәрсе ол. Урам, вот определенный не метраж, инде ша урам, анан инде бүтән бригадына инде ул. Кушаматлар инде кушаматлар бар. Иң оригинал кушаматларны айта аласызбы? Ну, бүтән животный мир, кояннан аюга хәтле. Төлке бүре. Да, бүтән все бар да, кышлар да бар. Бригадта орташа ничә кеше була анда? Ничә гаилә дип әйтик микән инде? Bir гизер гаиле бригадта. Вот bizde 6 бригад иде вот мында вот. 6 бригад. Гизер гаиле средний. Кайсы беренче гаиле, беренче бригадта күбрәк илләр. Вот. Вот. Шундый хәлләр иде. Аның беренче, икенче, өченчедән кала менә бу теге чудылка дигән шикелле исемнәре бармы тагын башка бригадаларның? Исемнәр югаларныкы. Алар сон белән генә. Да. Алар вот бик яхшы беләм чудылка вот алар. Алар пензиягынан да шул бүтән җирдән кандыр, бүтән авылдан алар. Авылда ничә зират бар бүгенге көндә? Subhanallah, hazır otinde 8 evmiken 8 ziraat. 8. 8 ziraat. Ne için şulay bik күп алар? Ni için? Bu kilgenler Allah her bir brigad özünün neyin etken. Her bir brigad özünün ziraatın etken, образовать etken. Şunun bilen biz ne? Ул элде такый бар авылай берилде. Бригад дисекке булган элеке, такый безнең ул биздин тау башында анда 5-й бригадны казып первый да славит говорила. Да, şulay böyle. Ну, население вот так булган. Nasilenge bizniki bik içmenden artık halık bulgan. Bizim mektebimizde 900'den artık bala okugan vakitler buldu. 900'den artık bala okudu. İçer klas okudular. Zor bizim avlıydı. Ruslar тәҗләр элекке бит говорила, Китай население дип киләләр. Китай население мәчәле шундый зур. Ondan sonra Подбельский'de Хәзерге вакытта, конечно, птица fabrika строить etkenge göre halkımız, yaşlarımız kübesi arı gitti. Podbelskiy'de bizniki 100'den artık yırtanda meçeleden gitken yaşlar 100'den artık yırt. Бабаларының мәшәләгә күченеп килү сәбәпләрен җир җитмәү белән аңлата аксакаллар. Бирегә беренче булып күчеп утыручылар 80 олауга төялеп 3 ай буе килгәннәр дип тә сөйлиләр. 19 гасыр уртасы алай ук борынгы тарих түгел. Шуңа күрә халык сөйләгәннәргә ышанмаслык сәбәп күренми. Аннан соң үзегез күреп торасыз, мәшәләй җирләре дөрестән дә кызыгырлык, уңдырышлы кара туфрак бит. Сүз оңайыннан жир дигәннән Мәшәләй авылына 1859 елда гына нигез салынса да, 1901 елга караган документларда авыл халкының 4000 десятина җире булганлыгы теркәп куелган инде. 1 десятина җир, менә 4000-не исәпләп чыгарыгыз. 1 десятина җир 1,9 гектар дигән сүз хәзерге үлчәмнәр белән әйтәбез икән. Җир эшкәртү белән шөгыльләнү һәм иген игү шул вакыттан ук калган, шул вакыттан ук килгән һөнәр. Бүгенге көндә бу яктагы җирләрнең күпчелегендә көнбагыш үстергәннәрен без инде күреп белдек. Моңа кадәрге тапшырулардан да һәм хәзер әлеге дә баягы Ринат әфәнде белән без сөйләшәчәкбез көнбагышның үзе турында. Чөнки моңа кадәр без әле бу культураны, хәзер тиз генә монда басам. Без әле бу культураны ничек итеп эшкәртү процессы турында бер дә аңлатмадык кебек. Ринат, бу сезнең хуҗалыкның продукциясе, әйеме? Әйе, да. Бу калиброванный семянка дип атала инде. Бу иресе генә алынган дип аңлыйм инде. Бу инде да, бу каймагы гына инде можно әйтергә шулай да. Самый иресе генә касы инде вот бара нитергә пакетларга жарт итәләр, бездән алып инде как бы ана инде халыкка саталар кибеттә. Бу фақат шуның өчен генә китә. Да, бу шуның сартын гына китә, шуның өчен генә. Да, моны вагы инде китә вот нигә экструдерга майга китә. Май согуны сез үзегез эшлисезме? Да, үзебез эшлибез. Ул нәрсәдән гыйбарәт? Пресс белән ниткәч, пресс белән сыккач чыккан майда бүтән беренче тәсе юкмы? Бу инде как бы экструдер аша уздырабыз инде бөтен полезный
нелері, качестволары шул майда калайынданыкі. Ол как бы и горячий отжымда это болмай, салқын отжымда это болмай. Үзіне бір түрлі шундай не білән енді как бы технологиясы білән. Ну, как бы бик полезны. Халық бик ала бізден яратып. Менә ул экструдердан шыққан май, ул нәрсә дип атала? Ул теге нерафинированный май буламы ул бер төрле? Ол не рафинированный була. Рафинированный түгел, а не рафинированный май була енді. Ол обычно вот салатларга, картлар, кымакларга, нитләргә, вот әпеләргә бик исле май була енді. Әйе. Аны сез бутылкалар белән сатасыз буламы инде? Да, разливать итәбез ниләргә, 5-литровыйларга, литровыйларга и халыкка таратабыз инде. Күрсәтергә берәр шешәсе бармы ул майның? Күрсәтербез алып куша. Берне табырбыз. Ничә берне генә алып бетерделәрме майны? Алып бетерделәр инде, весь бетте да. Ну, вакыты инде әле шундый, язгенә вот ниттегез, опоздать итеп килдегез инде. Язгенә җитәрә килгән булсагыз, без сезгә күрсәтеп бирәйдек бөтенесен дә. Кайдан килеп алалар? Әллә авыл эчендә таралып бетә дә шуңа гына җитәме ул май? Авыл эчендә дә тарала, ниләргә дә без атабыз, бүтән өлкәләргә дә Пермьгә дә атабыз. Вот безнеке продукциябызны тип шул ук Эрекин башында Пермь бик яхшы ала, и майны да Пермь яхшы ала. Самара шулай ук ала, как бы авыл белән генә нитмәйбез, мәшәкатьләнмәйбез. Бүтән өлкәләргә дә китә. Гектарыннан күпме уңыш алына шамалар өчен? Төрлечә була инде. Бездән генә, безнең технологиялардан гына зависит итми, бик күп нине Аллаһның кулында, природадан, яңгырлардан, как бы, ну, средний инде 15-20 центнер алабыз біз. Ул әйбәт санала инде. Ол инде әйбәт санала, да, әйбәт. Инде бар кайсы халык предприятиялар 30-на да алалар инде, алар, ну, алар в основном не, гибридный нәтеге. Кайсы инде майга бара, безнеке инде как бы барак неге, эреге, анан инде калганнары второй майга берез. Безнеке әзгенә инде нирәк. Ну, 20 центнер алабыз шулай инде, яхшы инде. Ринатның хуҗалыгында кулланылышта авыл халкыннан арендага алынган 3100 гектар җир бар. Килешүләр төзелгән, җир хакы түләнә. Хуҗалыкның авылга техника белән ярдәм иткән шаклары да еш булып тора. Бар да канәгать. Ләкин авылның барлык җире дә Ринат кулында дип уйламагыз. Вы родом откуда? С Азербайджана. С Азербайджана. Да. Переехали сначала в Самару, Да, потом переехали сюда. да. Что вас сподвигло заняться сельским хозяйством именно здесь? Отец начал здесь. В свое время, в 2008-2009 году отец начал. Вот, ну и потом постепенно оставил все мне. Он на пенсию в Самару, я вот здесь вот. Интересно получилось. Да. Вы как довольны, что вас Ну, доволен, да, так нравится. толкнули в эту Нравится сторону? мне, вот, ну, нашел в себя в этом деле, грубо говоря, так. То есть мне нравится здесь вот с рассадой, с помидорами, с огурцами, скотиной, поля. Сельхоз — это мое. Вы Азербайджан помните хорошо? Конечно, мы каждый год практически едем к родным родственникам, бабушке. Родина считаете, какую часть теперь уже? Что вам ближе? Мне 30 лет, за 30 лет я 25 прожил в России, в Самаре. И вот с 5-6 лет вот в Самаре. Отец в свое время приехал, потом мы приехали. Большая часть жизни, конечно, мы здесь, но так как где бы мы ни жили, наша родина всегда будет там. Насколько проще жить в татарском селе? Все-таки одинаковая религия, она как-то влияет? Конечно, влияет. 80% понимаем друг друга. Все-таки мусульмане. Шукер. Вот, поэтому намного проще. Намного проще. Какой сорт помидоров вы Пик выращиваете? Парадайс. Голландский сорт розовый. Ага. В чем особенность, почему именно он? На рынке больше требуемость на нее, чем на красный. Она более слаще, она более требуется, есть спрос на нее. Ага. Очень большой спрос есть на нее, вот розовый. В Татаре тоже очень много, вот знаю ребят, которые вот теплиц держат, у них тоже вот в основном все занимаются вот Пик Парадайсом. Яшелчә үстерү нечкәлекләренә алдагы тапшыруларда аерым тукталырбыз. Әлегә Мәшәләй авыл җирлегендәге тагын бер яшь фермер белән танышыйк. Анысы да әтисе башлаган юнәлешне дәвам итүче чечен егете Йосыф. Татар яшьләре авылдан китә дигәндә, алар урынына кайтучылар да булуы бездә зур кызыксыну уятты. Ну, тут не было ничего, только один ангар вон тот. И вот, наверное, асфальт, все, что осталось от предыдущих хозяев. И потихоньку, понемножку восстанавливаем, там, закупаем технику, восстановили один склад, построили офис. Сейчас восстанавливаем там
отсек точнее для коров, летний бокс, чтобы не гонять их на ферму. Брат тут сколько, года 3 назад, наверное, выиграл грант, или 4. Решили заниматься КРС, закупили скот чуть-чуть по программе. все-таки интересно. Мы не занимаемся молоком, мы только мясной продукцией занимаемся. Пока молоком не занимаемся, ну, как это объяснить, в целях есть, так потихоньку мы немножко расширяться. Хотим восстановить старые боксы все, которые были, молочные, овчарни и так далее. Немножко уже в эту степь развиваться. Калибруем. Да, именно подсолнечник калибруем, как-то получается вроде. В этом году, тем более, очень плотно калибровали. Плюс-минус, наверное, 150 тонн мы откалибровали в этом году семечек. Ну, руководить, наверное, желание каждого. А сам руками перечислить, какие свои навыки можешь? Свои комбайна сидел? За комбайном сидел, да. Я больше по агрономии могу. Я могу сеялку настроить, высев поставить. Могу настроить протравитель, разбрасыватель, удобрения. В этом плане меня отец развивал с детства. То, что вот так надо настраивать. У нас таких крутых сеялок нет. Мы сеем червонозиркой, обычной ПС-кой. Ну, что есть, тем умею. Будет какая-нибудь кинза или что-нибудь такое, тоже научусь. В принципе, все в практике. То есть образование и навыки, они как бы не особо... Да, я типа в плане связиста максимум, наверное, проводку собрать сейчас могу сделать. Плюс-минус землю провести, все. А так, наверное, только агрономия. Могу по технике что-то сделать. Но это чисто потом всю жизнь занимаюсь сельским хозяйством. Ну, родители занимаются. Я вот ближайшие только 2 года здесь. Я из-за того, что с города приехал сюда, как-то решил сюда уйти. Тебе сколько лет сейчас? 21. 21. 21. Город не тянет? Или ездишь? Езжу по своим личным делам. Там, бывает у меня в плане не только сельское хозяйство, еще какие-то другие дела есть по документам. Так, бывает, хватает. В принципе, городская жизнь меня особо не увлекает. Не кажется, что здесь, наоборот, слишком все скучно, я не знаю? Нет. Хлопот много там. Да везде хлопот много. Где бы ты ни был, тебе везде хлопот много. Что бы ты ни делал. Так. Как-то так, я даже не знаю. Ну, сельская жизнь, родился в селе, умру в селе, как говорится. Ауылға нендей мүмкіндік жетмей деп санайсыз жастарға айтсын үшін? Былайғы алғанда ауыл дейбіз де. Асфальт ауылға с 2 сторон заходит. И со стороны Похреснева, и со стороны Самары заезд, проезд есть. Газ в селе давно уже. Да, дороги в селе тоже центральные все заасфальтированы. То, что уже сказал, и почта, и клуб, и медицина, все присутствует. Город Тавекебек, мен ойлағанша все-таки булырға еще зарплата. Ко всему прочему, зарплата достойная того человека, который проживает здесь. А у ауылдарда зарплата все равно намного меньше, чем в городах. Вот, и молодые люди все равно пытаются и в основном уезжают в город. Сіз яш вақыттағы, мына сіз Ринат кебек вақыттағы ауыл нәрсе белән яшәйді? Біз яшейдік мал туар, и ауыл көп, халық көп болғанға көре қалымға ерейлер, шабаш тибәтелер қалымға. Вот чит мұқша ауылларына, орыс ауылларына баралар қалымға, жайкенне. Да. Вот. Плотниклар Әйе, да, әйе, плотник. Сарайлар, домнар стройтелер, үйлер стройтелер еді. Хәзерге көндә калдымы андый плотниклар? Юктыр, әлеге кенде бітті. Кая китеп беттеләр? Үлі біттілер барда, біттілер халық. Дәвам итүче кеше юк? Дәвам итүче юк. Әлі келелер чит ауыллардан инде. Сезгә эшләргә кирәк. Әйе. Мансар авылы geldi, Мансар авылы. Вот. Ешешайын. Новый Мансуркин деп ауыл бар, шунан килеп бериләр инде. Ә Мансурлар әле эшли агач. Әле да агач да эшлиләр анда. Әбедә бетте инде.
урман ташыйды, утын ташыйды, унар машина ала идек. Строительлерге утын кисәргә 4-5 машина кыш көнне. Вот. Заманалар алышында әле, алышында, күп алышында. Күпме мал чыгадыр авылдан? Күпмерәк? Бездә 6 кетү иде. 6-7 баш артыгы белән. 6-700 мал иде. Частник тагына, колхозны әйтмибез. Кая куып бетерәләр, монда җир җитәрлекме соң? Жер bir ne yülen yok idi. Bir kapkara kalaydı. Bütün yer kapkara kalaydı. Kenil buylar, su buyları yol idi. Kilip kıyınıp bula, su kirip bula. Hele su buylarına kilip bulmay. Buryan, bütün yerde buryan. Хәзерге көндә күпме көтү күпме чыга? Кету vıtı кету. 30 baş avlımızga. Kaçandır 600 baş idi. Мәшәләй авылының 1979 елда төзелгән мәдәният йортында без, дөресрәге моны мәдәният сарайы комплексы дип әйтсәк була хәзерге тел белән. Сүз уңаеннан менә шушындый 2 катлы тамаша залы булган мәдәният йортлары бу районда бүтән юк. 450 кеше сыйышлы зал бу һәм ул елларда 79 елда төзелгән бу. Ул елларда инде Мәшәләй авылында 3000-3500 тирәсе кеше яшәгән. Индийский кинолар куйган вакытта монда бөтенләй дә кеше сыя торган түгел иде. Рәт араларына, кырыйларга өстәмә урындыклар куеп бетерә торганнар иде дип сөйләде авыл халкы. Менә шушындый зур администрацияләре, китапханалары белән бергә төзелгән, гөрләп торырга тиешле зур бинада бүгенге көндә хәтта ЗАГС буларак кулланган залда кызганычка каршы менә шушындый оранжереяга әйләнеп бара шул. Мәчәләйне әтеп китәргә кирәк. Бездә 30 еллык уздырган идек юбилей бу мәчетне. Бу беренче мәчет Советлар Союзы вакытында безнең ветеран сугышчылар инде алар добивать ителделәр. Әллә нинди зурлык авырлыклар аша. Аларның монда заслугалары бик зур. Шул беренче мәчет Советлар чорында төзелеште. Аның бездә китабы бар. Мин сезгә биреп бирәм аның китабын. Әтергә кирәк ул мәчетне төзелешендә сүтки бөтен халык бөтен нәрсәләрен биреп, шул хәтле булышып, шундый авырлыклар белән сүтки Bütün avlımız katlaştı. аның хәзерге вакытта да шул халык булмаса, бу мәчетләрне тотып торып булмый. Авыл халкының тырышлыгына, хезмәтенә күрә аның тамагы һәрчак тук, әмма артыгы да юк. Шулай бер көе генә яшәп яталар. Хәл-әхвәл сорашканда да бер көе Аллага шөкер диләр. Яшьләр бер көйгә генә барган салмак тормышка гына риза түгел шул. Шуңа күрә китәләр дә. Бөтенләйгә түгел дип ышанасы килә. Авылга өмет бар әле. Яшьләр шәһәрдә вакытта нигезне, телне саклаучы аксакаллар гына булып торсын. Менә сезнең якта гына кулланышта булган сүзләр, нинди дә булса кызык сүзләр бармы? Сездә капка дип әйтәләрме? Кабак диләр. Кабак. Кучака. Кучарка сүр качырга инде. Кучак. Бутсагансы пешактар инде. Салгысы, bütün işler çobanlar söylüyoruz şimdi biz. Şorma, pişenlik kebek сүзләр бармы сездә? Кучан ашаучылар. Кучан ашыйлар, әркмән әтәләр татарча инде. Эй, мишәрләр, кучан ашаучылар. Шулай инде. Кучанны, недән калган. Кичеккәннән анда аш пешергәннән кучан самый главный не булган инде тоже. Аннан инде балалар да ашый. Без анда рассказать. Ул очень полезная иммунная система. Тапшыру азагында нинди дә булса нәтиҗәләр чыгарырга тырышу безнең гадәткә кермәгән. Шулай да кайбер моментларына, урыннарына игътибар итмичә мөмкин түгел. Мәсәлән, чечен егете Йосыф теше тырнагы белән авыл җирлегенә ябышып, авыл хуҗалыгы белән җенләнеп яткан кеше беренчедән, икенчедән ул читтә яшәсә дә, инде гаиләдән башка мөхитне күрмәсә дә, үз халкының мөхитен күрмәсә дә, бик яхшы сөйләшә үзенең туган телендә. Беренчедән, икенчедән ул үзенең
халкының тарихын бик яхшы белә һәм аның нәсел-нәсәбе турында сөйләшә башлагач, ул үзенең нәселенең гербын белүе дә, аның нәрсә аңлатканлыгын һәм үзенең ыруының төгәл нинди ыру икәнлеген аңлап сөйләшүе дә шаккаттырмаска мөмкин түгел, әлбәттә. Моннан тыш, ул хәтердән белмәсә дә, яттан әйтә алмаса да, игътибар итегез, үзенең кесә телефонында 11 буын бабасының исемнәрен йөртә. Замана үзгәрә дибез, бөтен кеше телефонда дибез, ләкин менә шул замананы, үз тарихыңны, үз нәселеңне саклау ягына да борырга була икән, тырышсаң. Әлегә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз.